Исәнмесез, мөхтәрәм тамашачыларыбыз, Яңа ғасыр каналында татарлар тапшыруы үз эшен башлап җибәрә. Атна дәвамында сезнең белән мин Роза Диатуллина булырмын. Бүген безнең программада Татарстан журналистлары Киров өлкәсендә. Бу донлыклы авыл, бу нык авыл, һәм монда авыл яши, монда халык яши, һәм алар үз көннәре белән үзләре хезмәт күрәләр. Бөтен Россия Ак Калфак төбәгара форумы Пензада. Монда менә безнең татарыбызда элеклектән шулай үндерәмез. Килгән кунакны якты чырай белән каршы алалар, әмма ләкин баларда бигрәк тә якты чырай. Күңелдә калган җырлар. Екатеринбургтан үз хәбәрчебез. Тапшыруыбыз ахырында Татарлар фондыннан сәхифәсе. Исәнмесез, мен татар баласы, яшәмән Италиядә. Тарихи ватаным Казанга салам. Бөтен дөнья татар конгрессы милләттәшләребез күпләп яшәгән өлкәләрнең яшәеше белән халыкны таныштыру максатыннан даими пресс-турлар уздыра. Быел Татарстан Республикасыннан журналистлар төркеме Киров өлкәсенең Малмыш районында булды. Татарстанның масса күләм мәгълүмат чаралары вәкилләрен өлкәнең Дуслык татар газетасы редакциясе Иске Йөрек, Яңа Исмәил, Татар Кумбашы авыллары тормышы белән таныштыру планлаштырылган иде. Әлеге сәфәрдә безнең төркемебез дә булып кайтты. Сүз Ләйсәнә Сәдретдиновага. Hər bir səfərinin öz səbəbi var. Bilgili indi biz türlü ülkəlerde yaşayışı millətdaşlarımızın yaşayışını yaxtırtabız. Bugün biz Kirov ülkəsində həm Tatarstan jurnalistləri bilən birlikdə səfərgə çıxdıq. İndi bizni mənə şuşlay motor etdirib, jır bilən, motor keyif bilən qarşı ala millətdaşlarımız. İn birinci indi biz bik şadlanabız. Siz bizning indi Malmış rayonunдағы indi tatarlarның тұрмышы, оларның күн күрүше белән танышуга килгәнегез өчен без бик шатланабыз инде. Әһәмияте бик зур, чөнки киләчәктә дә инде Аллаһ биргән булса, инде менә шушы дустана матур итеп яшәрбез дип уйлыйбыз инде. Татарча передачаларны бик яратып карыйбыз. Менә сезнең передачагызны бик яратып карыйбыз. Татар авыллары турында чит төбәктәге торган татарларның тормышларын һаман карарга тырышабыз. Монда ничектер татар теле белән сөйләшеп торган балаларны татарча сөйләшергә по возможности, конечно, тырышабыз. Бик шатбыз сезне күрергә безнең районда. Хәзер без Малмыш шәһәренең балалар бакчасында менә шулай мотор иттереп каршы алалар безне. Һәм инде аның җитәкчесе безнең янымызда. Әйтегез әле, менә күпме бала, гомумән тәрбия ничек бара? Кыскача үзегезнең балалар бакчасы турында сөйләгез әле. Biz bugün sizin bilen altın açışta Malmıç'ın balalar bahçesinde biz bir көңелле, bik motor bulunlukta sadik bizim tura balalar bizde общий 109 bala yeri bizge balalar bahçesine 33 yıl bik көңелле, bik motor yaşayıp. Bu muzeydə bizim balalar rayon muzeyində күрмәгән әйберләрне дә күрә алалар. Безнең бүген музейда 4 экспозиция. Билгеле инде балаларыбызга бәләкәй чактан ук безнең гореф-гадәтләребезне, йолаларыбызны өйрәтү, күрсәтү мөһим. Менә әлеге балалар бакчасында бу бик нык куелган диясем килә. Һәм беләсезме, менә безнең игътибарны шушы күргәзмә җәлеп итте. Бу татар курчаклары, аларның йөзләре, куллары барсы да балчыктан эшләнгән. Һәм инде менә балалардан башлап инде өлкән буынга кадәр ясалган, күрсәтелгән курчаклар. Аның авторы Наталья Мәхдиева һәм ул шушы җирлектә яшәп иҗат итә икән һәм бик еш кына нәкъ менә шушы балалар бакчасында үзенең күргәзмәсендә эшли икән. Hörmətli tamaşaçılarımız, Malmış şəhəri buylab səyahətimizni davam etəmiz. Kirək bit, mənə Malmış uranları buylab uzğanda biz balalar baxşasında çürgən qurşaqlarının
авторы белән очраштык. Видите, я росла в такой атмосфере, что у меня вокруг... Мин татар мөхитендә үстем, күршеләрем дә татарлар. Шул мәдәниятне күрсәтәсем килде. Минем курчакларым, якыннарыма шаган диючеләр бар. Гаиләм дә күп милләтле. Вот это все нашло отражение все в этой коллекции. Гөлназ, әйтегез әле, менә бу журналистларны төрле өлкәләргә йөртү, ул сезнең каян килгән проект, ничәнче елны, гомумән ни өчен кирәк? Без инде бу проект буенча 3нче ел эшлибез. Нәрсә өчен? Чөнки безнең бөтен дөнья татар конгрессы беренче юнәлештә эш алып бара. Ул татар авыл эшмәкәрләре юнәлешендә, һәм татар имамнары юнәлешендә. Журналистлар бәйгеләре оештырабыз, журналистлар конференциялары үткәрәбез. Һәм инде менә һәрбер юнәлешне минем Татарстандагы журналистларга алып барып күрсәтәсем килә. Менә хәзер монда килүебез бу данлыклы авыл, бу нык авыл һәм монда авыл кешесе яши, монда авыл яши, монда халык яши һәм алар үз көннәре белән үзләре хезмәт күрәләр. Монда колхоз бар. Һәм колхозда менә дигән җитәкче бар. Мондый фирмалар менә уйлап карагыз, 2000-нән артык аларның мөгезле эретерлекләре бар. Шуның 975-е савым сыеры. Халык эшләй, шушы колхозда 120 кеше эшли. 40 меңнән артык зарплата алалар, хезмәт хакы алалар. Димәк, яшәрлек мөмкинлек бар дигән сүз. Безнең Иске Йөргә авылыбызда 240 хуҗалык, 710 кеше яши. Халык бик тырыш, шул бик эшчән. Шунлык белән алар үз хезмәте белән тырышып торганлык белән безнең авыл бик көчле, бердәм. Алар терлекчелек белән заниматься итәләр, шөгыльләнәләр инде бездә. Бар эшмәкәрләр, аларның үзләренең җир белән шөгыльләнәләр, чәчәләр. Терлекчелек белән заниматься иткән эшмәкәрләребез бар инде. Бу комплекста 20-дән артык кеше эшли. Вообще хуҗалыгыбызда безнең 121 кеше. Менә хөрмәтле тамашачыларыбыз, авыл бу. Авылда шушындый дәрәҗәдә булдыру, мондай эш булдыру, фермалар булдыру, миңа калса искиткеч, менә юкка гына авыл ул яшьләр кулында димибез. Сез шушы авылда туган үскән? Әйе. Мин шушы авылда тудым, үстем һәм ветеринария академиясын бетердем Казанда. Казан дәүләт ветеринария академиясын 11нче елны бетердем. Армиягә барып кайттым да шушы үзебезнең авыл хуҗалыгына эшкә урнаштым инде. 10 елдан артык менә эшлим инде. Кемнең үрнәгендә булды бу хезмәт сезнең? Әтим Хәлиуллин Рафиуллович ул зоотехник булып эшләде. Миңа үрнәк булган инде ул. Шуңа аның эшен күрдем, миңа кызык булды ул. Ул менә мондагы Йөрек авылы бер авыл. Тагын безнең бар әле тагын Пушинка дибез без аны. Тагын 4 авыл бар. Йөрекнең Пушинкасы булар алар. Шуның өчен әле монда бер 4 километр име? Тагын 4 авыл бар әле. Алар барсы да шушыннан килеп чыкканнар. Дәвам итәрбез. Ләйсән Асадретдинова, Наил Абдуллин, Татарлар, Киров өлкәсе. Үзара аралашу, тәҗрибә уртаклашу һәм яңа элемтәләр урнаштыру максатыннан Ак Калфак оешмасы быел үзенең күчмә утырышын Пенза өлкәсендә уздырды. Илебезнең 16 төбәгеннән, Татарстанның 27 районыннан һәм Үзбәкстаннан җыелган гүзәл ханымнар 2 көн дәвамында төбәкнең татар авылларында булып, мәктәпләрдә, балалар бакчаларында укыту тәрбия эшчәнлеге белән таныштылар. Гаилә кыйммәтләрен саклау буенча оештырылган байтак кына чараларны карадылар. Халкыбызның рухи мирасы дип исемләнгән әлеге Бөтен Россия җыеныннан Рамис Сафин видео язмасы. Бөтен Россия Ак Калфак оешмасы мондый күчмә утырышларны, стаханәләрне һәм семинарларны ел дәвамында Татарстан районнарында уздырса, елга бер тапкыр алар республикадан читтә, татарлар күпләп яши торган төбәкләрдә үткәрелә. Ни өчен болай йөрибез? Беренчедән, беребезнең эшебез белән икенчебез таныш булырга тиеш. Икенчедән, моннан кайтканнан соң нәрсә эшли башладык без сездән фотосурәтләр белән сезнең инде эшләрегезгә без шулай эшләдек кайтканнан соң Пензадан без болай эшләдек дигән сезнең инде үзегезнең эш хәрәкәтегезне күрсәтә торган
язмаларны көтәбез. Дөрестән дә монда килүчеләр мондый чараларда үзләренә зур тәҗрибә туплап, кызыклы яңалыклар белән кайтып китә. Бу чит төбәкләрдә оештырылган күчмә утырышларда мин үземә искиткеч зур файда күреп кайтам, чөнки без үзебез күрмәгән якларда булабыз, үзебез эшләмәгән эшләрне күрәбез. Алардан без дәртләнеп кайтабыз, үзебездән нәкъ менә шундый эшләрне эшләсе килеп кайта. Һәрбер күчмә утырышларда бер яңалык алып китәбез инде без. Менә бу яклардан без чишмә, Аккалфак чишмәсе атканнар икән. Шундый яңалык алып китәбез. Без дә үзебездә дә чишмә бәйрәмнәр үткәрәбез. Илебезнең 16 төбәгеннән килүчеләргә Пенза татарларының бу якларга гына хас булган үзенчәлекләр белән килен төшерү, аны каршы алу һәм яшь киленгә авылның иң тәмле кыюсына суга бару юлын күрсәтү мизгелләрен нәкъ менә тормыштагыча итеп тәкъдим иттеләр. Менә иң беренче миңа менә шу килен төшерү бик нык ошады. Бер яктан ул татарның гадәт йолаларында күреп була. Башка милләтникендә күреп була монда. Безнең бит инде ул татар милләте гомердә дә булай ни шакымы яйме? Тарелка шакымы. Менә ул башка нидән кергән улаларга. Башка милләттән кергән йола айтып алганнардыр да, үзләренә лагайланган инде ул хәзер. Аннан соң монда менә безнең татарыбызды элеклектән шулай индерәмез. Килгән кунакны якты чырай белән каршы алалар. Әмма ләкин буларда бигрәк тә якты чырай. Улар үзләренчә сөйләм телләре белән үзләренә җәлеп итәләр безне. Бу якларда әби-бабайлардан сакланып калган тагын бер бик матур һәм җылы гореф-гадәт яши. Килен белән кияүне һәм кода-кодагыйларны кайнар пәрәмәч пешереп кунак итәләр. Пәрәмәч пешәләр яшьләргә өмерләре акча булсын, туры булсын. Пәрәмәчә ул символ кояш кебек. Мотор булсыннар, шундый ук түгәрәк булсыннар. Өмерләре озын булсын. Билгеле халкыбызның борынгы йола уеннарын, онтыла башлаган гореф-гадәтләрен чагылдырган мондый чараларны уздырганда зур тырышлык белән бергә һәр төрле эзләнүләр, әби-бабайлардан сорашулар да кирәк. Без сорашып, архивлардан, музейлардан йөреп карап, без аларны бүген сәхнәләштердек тә һәм безнең кунакларыбызга бүген шуны күрсәттек. Тән тынычлыгы бирсен, көндез уянсын, төнлә йокласын, әти-әнисенең куанычы булсын. Кикине авылы мәктәбендә татарның үзенә генә хас булган тагын бер гаилә йоласын күрсәттеләр. Биредә укучылар яңа туган бәбәйгә исем кушу мизгелләрен бөтен нечкәлекләр белән ачып бирә алдылар. Монда шунсын да әйтү урынлы булыр, әлеге күренешне нәкъ менә малайлар һәм кызлар үзләре күрсәтте. Алар моны гомер буе онытмаячаклар. Менә буыннар бәйләнеше дә шулай була инде ул. Гомумән бу яклардагы гаилә ныклыгы, бер-береңә булышу, андагы үзара мөгалләмә аерым бер урын алып тора. Шулай булмаса, укытучы булып эшләгән Нурия Акҗигитова үзенең 2 баласы янына ире үлгәннән соң тагын 12 ятим бала алмас иде. Араларында рус балалары да бар. Мин бер ланы да айырмадым. Вот минеке Соколовларым ичеседә әтекте весы. Вот. Ирина яңгыз семьяда артык юктыр иде. Эльвираныкы тагын бар 2 апасы. Башка малларым инде кем тормышта, кем эшли. Төбәкләрдәге милли үзенчәлекләр, гореф-гадәтләрдә кием салымда гына түгел, һәр төрле кул эшләрендә ачык күренә. Безнең якта сөлгене атялар еслек дип. Бу тудыган еслек тугыган борынгыдан. Әлеге вакытта инде ткацкий станоклар юктыр. Безнең әби-бабайлардан калган тугыган еслекләр, шундый техника кырып Пенза татарларында гына, Мишәр татарларында гына. Кая күрсәгез дә, бу сөлгене, еслекне дигәнне безнеңчә полный уверенность белән. Төгел 100%, 200% да атяласыз. Бу еслек, бу сөлге Пенза якларыннан. Ә менә монсы инде урман эчендәге Аккалфак чишмәсе. Аны Пенза хатын-кызлары игъанәчеләр ярдәме белән тирә-юнен чистартканнар, килгән кешегә уңайлы итеп төзекләндергәннәр. Мондагы тәмле суны аларга тирә-күрше авыллардан кадәр киләләр ди. Без үзебезнең мирасыбызны югалтып барабыз. Без мирасның нәрсә икәнен дә аңламыйбыз кайчакта. Ул безгә бит мирас, менә безнең киемнәребез, үзебезнең рухи моңыбыз, үзебезнең телебез, үзебезнең гореф-гадәтләребез, барысы да булар рухи мирасларыбыз. Менә шуларны безнең бер төкләп бүгенге көндә җыеп бүгенге балаларыбызга, яшьләребезгә, гомумән халкыбызга тапшырырга кирәк. Пенза өлкәсеннән Рамис Сафин, Әхмәт Мөдәрисов, татарлар. Сез татарлар тапшыруын карыйсыз, программабызның 2нче өлешендә. Күңелдә калган җырлар. Екатеринбургтан үз хәбәрчебез. Тапшыруыбыз ахырында Татарлар фондыннан сәхифәсе.
Исәмисез, мен татар баласы, яшаман Италияда. Тарихи ватаным Казанга салам. Екатеринбург шәһәренең Садовый бистәсендә шанс татар төркеме милләттәшләр өчен язгы концерт оештырды. Традицияга әйләнгән әлеге чара күңелдә калган җырлар дигән исем белән узды. Үзешчән артистларның чыгышын карарга дип Екатеринбург шәһәреннән генә түгел, Югары Пышма, Березовский һәм башка өлкә шәһәрләрдән тамашачылар җыелган иде. Иртә белән күзем ачылгач та, иң беренче сүзем бисмиллах. Я Ходаем, бир безгә мәрхәмәтлек, шәфкатьле бул безгә. Илсияр Биккалова беренче шигырьләрен тик лаеклы ялга чыкканнан соң гына яза башлый. Шул ук вакытта Садовый бистәсендә яшәүче дуслары Гүзәл Сәлахова һәм Гүзәл Табирова белән бергә шанс триосын да оештыра. Уралга алар берничә дистә ел элек зур сәнәгать заводларында эшләр өчен Башкортстанның төрле районнарыннан күченеп килә. Иҗат белән шөгыльләнү зур хыяллары. Лаеклы ялга чыккач, аны тормышка ашырырга булганнар. Бу актив татар хатын-кызларын үз канаты астына тәҗрибәле музыка укытучысы һәм Урал миләше халык ансамбле җитәкчесе Лидия Прокопьева ала. Аның ярдәмендә шанс триосы төрле фестиваль һәм бәйгеләрдә дипломант исеменә лаек була. Без шул группабыз белән төрле фестивальләрдә катнашып йөрибез. Менә быел көз көне Аракаева дигән городка барып, лауреатлар алып кайттык, анда да участвовать иттек. Җәй көне июнь аенда Казанга бардык. Анда да Арт Содружество дигән фестивальдә катнашып, тоже беренче урын алып кайттык. Менә шулай улыгаеп бетсәк тә, шулай җырлап йөрибез, Аллага шөкер. Шулай инде яшәргә тырышып ятабыз. Шанс триосы концертлары борынгы һәм яшь чакта күңелгә кереп, гомерлеккә хәтердә калган татар җырларын яратучыларның очрашу һәм аралашу урыны булып тора. Тарихи ватаннарыннан читтә яшәүче милләттәшләребез өчен мондый концертлар көтелгән чара. Татар телендә яңгыраган җырлар туган җирләрен сагынганнар өчен зур юаныч булып тора. Чакырган бер җиргә барасыбыз килә, күршәсебез килә алар белән. Шуңа күрә бик шатланып, зур уңышлар теләп аларга алдагы тормышта да шулай итеп килдек бу концертка. Уңышлар телибез. Садовый бистәсендә узган язгы концерт дөнья мәшәкатьләре арасында күңел ачу мөмкинлеге генә түгел, паспорттагы яшеңә игътибар итмичә, якты һәм позитив яшәү үрнәге дә булып тора. Роза Зятулина, Әлфия Габдушева, Юлия Шлентова, Татарлар, Свердловский өлкәсе. Татарлар тапшыруы архивын барлый. Хөрмәтле тамашачыларыбыз, сезнең игътибарыгызга Татарлар фондыннан дип исемләнгән сәхифәбезне тәкъдим итәбез. Анда без чит илләрдә узган сәяхәтләребезне кабатлап күрсәтәбез. 20 ел дәвамында байтак юл үтелгән. Хәзер біз сезне Италияга алып барырбыз. Felicità e tenersi per mano, andare lontano la felicità, il tuo sguardo innocente in mezzo alla gente, la felicità, e restare vicini come bambini, la felicità, felicità. Бәхет кулга кул тотынып еракка бару, бәхет халык арасыннан синең самими карашыңны күрү, бәхет балалар кебек һәр чак якын булу, бәхет. Күпләргә яхшы таныш итальян җыры Феличитаның татарчага тәрҗемәсе менә шулайрак яңгырый. Гомумән бу илдә торган җир, күк, кояш, диңгезгә, үзара дуслыкка мәдхия укылып язылган җырлар өстенлек итә. Италия бай мәдәниятле ил. Скульптура мәктәбенә нигез салучы Николо Пизано, бөек рәссам Леонардо да Винчи, Рафаэль Санти, гаҗәеп сынлы сәнгать, архитектура әсәрләрен тудырган Микеланджело Буонаротти һәм шагыйрь, фикер иясе Франческо Петрарканың исемнәрен атаугына да күп нәрсәләр хакында сөйли. Без менә хәзер Римда шәһәрнең беренче нигез салган урынында басып торабыз. Монда инде хәзер хәрабәләр генә сакланып калган. Рим шәһәре элек-электән үк дөнья башкаласы, мәңгелек шәһәр исемен йөртә. Аңа нигез безнең эрага кадәр 753 елның 21 апрелендә салына. Бу
Бу шәһәр ачык төсләргә бай түгел, күбесенчә соры коңгыр төсләр өстенлек итә. Архитектура һәйкәлләре чыннан да гаҗәпкә калдырырлык. Биредә һәр таш тарих сөйли. Римны ачык һавадагы музей дип әйтсәк тә, ялгыш булмас. Францияның Эйфель манарасы, Россиянең Кремле булган кебек, Италиянең да үз символы. Ул Колизей, бронга амфитеатр. Колизей латин теленнән кергән сүз. Зур, грандиоз дигән мәгънәгә туры килә. Антик дөньяның 50 мең кеше сыйдырышлы иң зур амфитеатры 8 ел дәвамында төзелә. Эллипс формасында эшләнелгән 4 катлы бина. Дөнья тарихын туплаган ил күпләрне җәлеп итә. Италия туризм үзәге булып тора. Кемнәрдер бирегә сәяхәт итәргә генә килә, икенче берәүләр бу җирләрдә турып та кала. Италиянең гүзәллеген биектән, тау өстеннән торып күзәтәбез. Әңгәмәдәшем Руслан Корбанколов. Мин татарча бик начар сөйләшәм, ләкин сәламемне үз ана телемдә җиткерәсем килә, диде ул. Исәмисез, мен татар баласы, яшәмән Италиядә. Тарихи ватаным Казанга салам. Италия, она красивая страна, и они менталитетом очень схожи с нашей страной. Италия бик матур. Безнең менталитетлар охшаш, гади, эмоциональ кешеләр яши монда. Нинди сорау белән генә мөрәҗәгать итсәң дә, һәр чак ярдәм итәргә әзер алар. Чит ил кешеләренә яхшы мөнәсәбәт. Руслан белеме буенча икътисадчы технолог, 6 телдә сөйләшә. Бүген ул Витербо шәһәрендә зур төзелеш компаниясында эшли. Өйләнгән, Италиядә яшәүче милләттәшләребез белән дә аралашып яши. Татар ассоциациясенең актив әгъзасы ул. Недавно был организован встреч татар в Италии. Күптән түгел Италиядә яшәүче татарлар белән очрашу булды, бу әле башы гына. Милләттәшебез Самия Тимербаева Шәрифуллина биредә инде 10 ел яши. Тумышы белән Башкортстан якларыннан. Мин беренче тапкыр турист буларак килдем. Турист буларак килгәч 3 көн мин бары җәяүләп, күпме бара алам, шуның кадәр таулар буйлап, кырлар буйлап карап кына йөрдем. Мондагы мөмкинлеккә, мондагы матурлыкларга. Аннары инде бу якларда килеп эшләү теләге туды. Турист булып 6 ай мин монда яшәдем. Турист булып, аннары инде үзем һөнәрем буенча укытучы, филолог. Беренчедән минем теләгем иде Италия кухнясын өйрәнү. Тел мәсьәләсенә килсәк, итальян теле авыр булды дип әйтә алмыйм. 2 айда мин сөйләшеп киттем. Үз телеңнең кадерен чит җирләргә киткәч күбрәк аңлыйсың икән, ди Самия Тимербаева. Әйтер сүзләрен, ана теленә хөрмәт хисләрен ул шигырь юлларына салган. Үз телемдә сөйләштем мин бүген. Сүзләремне кат-кат барладым. Туган телнең нинди матурлыгын, тәмлелеген бүген аңладым. Башкортстанга да еш кайтып йөри. Анда Сәмия ханымның әнисе һәм улы яши. Безнең аша ул җырлы сәламендә юллады. Sağınğan şaqlarımda. Гүлия Садыкова, татарлар, Рим, Италия. Тапшыруыбызны Гариф Ахунов сүзләре белән төгәллибез. Халыкны халык иткән, дөньяга таныткан сыйфат аның күңел байлыгы, теле һәм сәнгате. Бик мөһим сүзләр. Сау сәламәт булыгыз.